Татарстан радиосы фондынан деген тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Юнус Әминовның Гөлҗәннәтнең җәннәте дигән әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тәкъдим итәбез. Башта автор һәм аның әсәре турында берничә сүз әйтү өчен микрофонны театр белгече драматург Юнус Сафиуллага бирәбез. Гөлҗәннәтнең җәннәте безнең Галиәскәр Камал исемендәге театрыбызда 1969 елны сәхнәгә күтәрелгән иде. Гөлҗәннәтнең җәннәте спектакле Юнус Әминов комедиясына нигезләнеп куелды һәм зур уңыш белән барды. Кем соң ул? Юнус Әминов. Юнус Шәрип улы Әминов 1921 елны Әгерҗе районының Салагыш авылында дөньяга килә. Башта Минзәлә педагогия училищесында белем ала. Актаныш районында балалар укыта. 1940 елны Кызыл армиягә алынып, хәрби мәктәптә укый. Сугышта катнаша, пленда була. Әсирлектән азат ителгәч, кабат сугыша, сугыштан соң төрле эшләрдә эшли, балалар да укыта. Аннары Алабуга укытучылар институтын тамамлый. 50 елларда әдәби иҗат эшенә керешә. Язылмаган законнарны язып, үзен сәләтле драматург итеп таныта. Язылмаган законнар спектакле 1957 елда Мәскәүдә узган декада вакытында Минзәлә театры тарафыннан уйналып, драматургка танылу китерә. Шуннан соң иҗат ителгән Гөлчәчәк, Тамырлар, Эти балак, Гөлҗәннәтнең җәннәте, Уҗым бозавы, Минем җиниятем, Умырзая чәчәкләре, Кан кардәшләр, Сафура бураннары, Симим дисәң дә, Очрашырбыз, Гөл сылу кебек әсәрләр язып, Татарстан һәм Башкортстан театрлары сәхнәләрендә куйдырып килә. 30 еллык иҗат гомерендә 2 дистәдән артык сәхнә әсәре иҗат итеп, 1981 елны Татарстан АССРның атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исемгә лаек булды ул, һәм күп тә үтмәде, ягъни 1982 елны Юнус Әминов якты дөнья белән хушлашып, бакый дөньяга күчте. Үз вакытында Аяз ага Гыйләҗев Юнус Әминов турында Ак нур белән дигән мәкалә язган иде. Һәм мәкаләсендә Юнус Шәрип улын Аяз Гыйләҗев театрлар белән излекле һәм даими эшләп килүче Шәриф Хөсәенов, Хайвахид, Туфан Миңнуллин кебек драматургларыбыз янәшәсенә куйган иде. Юнус Әминовның драматург буларак үзенчәлеген әйтергә теләп, аның беренче пьесалары белән үк үз темасын, үз тавышын табуын калку итеп әйтеп киткән иде. Мин шул мәкаләне эзләп табып, кабат укып чыктым һәм мондый юлларга тап булдым. Хәзерге заман татар драматургиясендә дигән ул. Мәкалә 71 елны басылган икән, авыл темасын, анда бара торган катлаулы процессларны Юнус Әминов тирәнтен ачып бирә алды. Язылмаган законнар, Тамырлар, Гөлҗәннәтнең җәннәте һәм әлегә сәхнәгә куелмаган Үлемнең үлеме пьесалары бу уңайдан авторның театр аша халыкка әйткән зур сүзләре булды. Юнус Әминов тема эзләп әллә кайларга чыгып чапмый. Аның пьесалары беренче карашка үзе кебек тыйнак, гади пьесалар. Ләкин аларның һәммәсендә заман чагыла, халкыбызның зур катлаулы язмышы тасвирлана. Юнус Әминовның тыйнаклыгы турында заманында академик Азат Әхмәдуллин да язган иде. Юнус Әминов тамашачыга үзе еш күренеп йөрергә, премьерлардан соң чыгып залга баш ияргә бигүк яратмый торган артык тыйнак кеше, хәтта артык оялчан, сабыр кеше. Әмма күп меңләгән укучыга һәм тамашачыга бик яхшы таныш язучы. Үзенең барлык әсәрләрендә дә гаделлекне яклап, әхлакый сафлыкны киң халыкка җиткерүче, бары тик матурлыкка, Чехов сүзләре белән әйтсәк, кеше бар яктан да гүзәл булырга тиеш дип инанып яшәүче, чыннан да ак нур кебек шәхес иде ул Юнус Әминов. Кайбер телсез драматурглар язган сәхнә әсәрләрен укыганда, кабат-кабат Юнус аганы искә төшерәбез. Хәзер, кадерле радио тыңлаучылар, сез моңа үзегез дә шаһит булырсыз.
Гөлҗәннәтнең җәннәтен Камал сәхнәсенә Прозат Исәнбәт куйган иде. Сәхнәне Әнәс Тумашев бизәде. Әлбәттә, бусын мин спектакльне үз күзләрем белән караганым булганга һәм сәхнә бизәлешен ошатканым өчен генә әйткән идем. Чөнки ансын радиодан күрсәтә алмыйбыз. Гөлҗәннәтне Асия Гали уйнады. Лутфуласын Шәүкәт Биктимер, Сайра ролендә Люция Фарсина, Мәхдүмә Галимә Ибраһимова, Хәбир Ирек Бахман, Мөслимә Флора Хәмид, Гайса Дилүс Ильясов, Әсхәр Ринат Таҗетдин. Рәхим итегез. Эфирда Гөлҗәннәтнең җәннәте. Кайсы да килми. Сикереп, сикереп, адам кара су. Угу, 18-нче бит. Нәрсә язылган икән? Аның инде башы пеләш, күз төпләрендә тирән җирчыклар, күзләре дә сүнгән учак кебек. Аның инде башы пеләш, күз төпләрендә тирән җирчыклар, күзләре дә сүнгән учак кебек. Ай, ничек туры килә бит, Эй, Алла. Сикереп, сикереп, диванга, диван йокыга тарта. Колхозчылар көндезге ялга кайтканда китапханә ачып булырга тиеш. Бүген кәефем әйбәт, кычкырышмый әле Сайра. Акчаны эшләп алырга кирәк, апа. Мин дә урлап алмыйм. Эшләмичә аласың. Әнә Зариф белән Зөлфәт үзеңне көттеләр дә, эшкә барасыбыз бар дип сүгенеп кайтып киттеләр. Сүгелгән кешегә юл яхшы. Эшлисе килмәгән кешенең эшкә алынмавы тагы да яхшырак. Кешеләргә син бирергә тиешле китапны һаман шулай ачкычымны эзләп мин бирермен менә. Без моннан соң да шулай булса, ачуланышып кына калмабыз. Судка бирерсеңме? Эшеннән куарбыз. Ой, үстең, хәтта апаңны да куркытасың. Куркытмыйм, кисәтәм. Бөтен авыл эш белән кайнаганда ничек шулай тыныч кына утыра аласың? Әдәмнән ят. Алмыйча башкага өйләнеп, Вафа бик дөрес эшләгән. Иргән егетнең ташлап китүенә төзәргә була.
Торган yerin ташлап качмасын. Меннән качмадылар. Һәм менә синнән өйләнгәнче качалар. Шуп шарны җиргә чыкканы яхшы. Кайда соң бу ашкыш? Шунда инде. Туганнар дигән инде сезне дә. Кирю, ашарга пешер дигән кеше юк аңа. Күпме акча аласың, алганын нинди кыйга саласың дигән кеше юк аңа. Апасы белән җизнәсе төзегән җәннәттә рәхәтләнеп кенә яшисе. Кайттымы миңа бәйләнә, нәрсә җитми торгандыр аңламыйм. 40 яшьлек апалар кырда, ә син күләгәдә, шуны аңламыйм. 40 яшькә җиткәч, мин дә чыгармын әле. Мин дә синең җәйге отпускыда да кырбыйлап мәгънәсезгә чабуыңны аңламыйм. Ничек инде мәгънәсезгә? Кил әле, кил. Каяш Кил утыр әле яныма. Яшьтәшләрең семья кырдылар, ана булдылар. Ә син һаман ялгыз канат. Җитәр димен, Гөлҗәннәт. Нигә миңа бәйләнә? Мин бит аның бәхетле булуын телим әни. Эшемнән тәм табам. Мин бәхетле апа. Телеңдә тәмдәгән, эшең тулы ут. Синең эшеңдә дә сугына түгел. Кайлардан килә сиңа бу кадәр усаллык, Җегетләр яратмый аны, шул ашудан тешләшә. Ә менә син үзеңне генә яратасың. Шул ачудан тешләшә. Үземне үзем дә яратам, мине башкалар да ярата. Яраталар микән? Шикләнәм. Яратмасалар миңа әйләнмәсләр иде. Минем өчен менә бу җәннәтне төзмәсләр иде. Сүз сайын җәннәтең белән басайма. Мин аннан китә дә алам. Рәхим ит, капка да аппарат иде ачык. Ну, балалар. Бер әйтермен әле мин сезгә. Шушы йортка кайтып керәсе дә килмиш. Әни, мин башта китапханәгә керәм дә, аннан трактористлар янына йөгерәм. Ярар, балам. Берәр җегетнең күзе төшмәс микән дип ашкынасың да. Белмим. Белмәсәң бел. Минем бәхет алда, апа. Пенсиягә дә чыккач, ял итеп китәрмен дип кайтканым. Апа белән сеңел эт белән мәче. Һавасы да яшенне яңгыр усай дишмәсәм. Ул китапханәңне вакытында нигә үзең ачмыйсың? Никахыбызның 10 еллыгына кияүмә күлмәк чигәмиш. Күрмисеңме? Күрәм. Инәң атна буена кадап куйган урынында. Көннәр бит әни җаным, тыналгычлы түгел. Карап торам да шикләнеп куям. Кияү сиңа ялгышыбрак өйләнмәде микән? Ялгышсы чыгар да китәр, җылап калыр баласы юк. Яраткан ире турында хатыны шулай сөйли аламы? Бәлки мин аны яратмый торганмындыр. Яратмагач нигә чыктың? Чыккан чакта яратканмындыр. Ну, бала. Әни җаным, бу бәхәсне калдырып торыйк. 5 ел күрешми тордык, сагынып кайттыңмы? Туган җирне кем сагынмас? Кайтканыңа айтула, яңадан абыйбыз янына Сахалинга китәргә җыенмыйсыңдыр бит, Нигә алай дисең? Чемоданыңны да бушатып бетермисең. Китсәм соң. Абыйың анда ялгыз, балалары бар. Монда нигә кирәгемне төшенмим. Ише беткәнмени? Ансына үзең дә җитеш аласың. Минем монда буталып йөрүем сине ялкауландыра гына. Тукта. Нинди карточка төшкән ул анда? Кая? Анда агач төбендә. Агач төбенә төшкәнмени? Хәбирнекеле. Хәбир? Оныта алмыйсыңмы? Онытылган да кебек, юк да кебек. Альбомыңа тап куярга кирәк иде. Альбомны караган кешеләр кем бу дип сорасалар. Беренче мәхәббәтем. Солдатка киткәндә көтәргә вәгъдә бирдем дә көтмичә башкага чыктым диярменме? Дөресен әйтүдән нигә куркырга? Әни җаным. Шудан хәл юк бу шудан. Эш пыша. Минем җәннәтемдә рәхәт. Кешене рәхәткә чыдамый диләр. Фәрештәм, мин кайтып җиттем. Аяк тавышыңнан ук таныдым. Шулаймы? Карале. Тимәле миңа ансыз дәсе. Шулаймы? Менә, фәрештәм, менә карале, бу чәчәкләр сиңа. Чәчәкләреңне утыр, тамасын силәрсен. Шулаймы? Ярый.
Ey Ferişte, bunun matурлыгы. Кайтып кермәс борын, я булын, я кыр, хатыны хәлен сорау юк. Гафу ит, хәлең ничек? Әйе? Лутфулла абыем? Нәрсәгә ул сиңа? Булын. Һаман булын. Кешегә ял итәргә дә бирегез инде. Тукта, Фәрештә. Әйе, ул йоклады. Ай Алла. Алай кеше белән тупас сөйләшмә. Курыкма, мин сөйләшкәнгә сине гаепләмәсләр. Әллә бүген дә кәефең юкмы? Авырый бугай мин Лутфулла. Кай җиреңә авыртасы? Белмим. Элек үзеңне бик бәхетлегә саный идең. Бик бәхетле булуга караганда, бераз гына бәхетсез булу әйбәтрәк ахыры. Китапханәгә бардыңмы? Юк, ачкычны сайрага биреп җибәрдем. Болай яшәргә ярамый бит инде, Фәрештә. Ярый-ярамыйлар турында баш ватарга күнекмәдем. Бүген мин җәннәттә, иртәгә дә тамакка эләкмәм әле. Менә эләгерсең дип куркам шул. Курыкма, эләксәм син эләкмисең бит, мин эләгәм, мин. Кая юынып алдым да. Иртәгә кама аръягына ерак булымга. Булын. Һаман булын. Кара, Фәрештә. Әгәр син дә чыксаң, анда шия, җирҗиләргә. Кеше эшләгәндә шия җыеп кирисем генә калган. Алайса кеше арасында эшлә. Анда уен көлке, мәзәк сүзләр. Көн буе эшләтеп, төн буе ширкидән талатырга телисең инде син мине. Саңа, доктор Фәрештә, син нәрсә эшләмәкче буласың соң? Нәрсә уйланасың, 10-нчы укыганда спорт костюмы киеп чаңгыда узышуларымны, җәй көннәрендә йөзүдә беренче урынга чыкканымны, хорда җырлаганымны. Ой, яшь чагым. Ой, яшь чагым. Юләр чагым. Яшь чагым, юләр чагым. Әйләнсә иде тагын. Ой, яшь чагым. Яшәгәннәр кире кайтмый, сулары үргәй аксада. Дип җырлар Фәрештә. Ташла, киләчәк без күңелле булсын, сөенеп яшик. Үзең сөенеп яшисеңме соңа? Син сөенгәндә сөенәм. Үз киенешең юкмы дисең синеңә? Киенешем дә син, сөенешем дә син. Мин бит синең өчен яшим. Ә менә мин кем өчен яшим икән? Бәлки минем өчендер. Юкла. Алайса инде үзең өчен. Юк. Алай да түгел. Алайса инде халкың өчен. Ташласана шул. Кайсызмы, кияү? Ярый. Кайттым, Мактума, кайттым. Кара, онытып торам икән бит әле. Менә Фәрештәм, әнидән хат алдым. Менә сиңа бик күп итеп сәлам әйттем. Ва алейкум ассалам. Әллә соң аның янына барып кайтыйкмы? 60 чакрымгамы? Юлга ярамаганымны беләсең бит. Шулай. Әле болай әзрәк авырып торам дип язганга гына әйтүгем иде. Ярый, эшнең дә муеннан чагы. Мактума апа, хәзер мин өйгә кирип чәй эчеп алам да булынчыларны әзерләргә китәм. Ярар ки, хәзер самавыр. 90 яшьлегә нең турында уйлыйсың? Һәм менә яшь хатының хәбәреңә дә кирип чыкмый. Мине яратмыйсың, һаман Фәйрүзәңне генә сагынасың. Тагын холыксызлана башладыңмы, кичәгесе җитмәгән. Ярый, Мактума апа, кирәкмәс. Кирәк, кияү, кирәк. Нигә ул һаман гөнаһсыз Фәйрүзә белән җаныңа тия? Сине кияүгә беркем дә ирексезләп бирмәде. Авыл кызларын акылдан яздырган Лутфулланы үземне китмәсәм яшәмим дә дип усаллашып үзең чыктың лабаса. Фәйрүзәне җиңәм дидем, менә җиңдем дә. Җиңдең. Шуңа җылыйсың хәзер. Җылыйм. Юк менә, җыламыйм, яман су булганга гына яшь ага. Ярый, Фәрештәм, узар. Ой, тизрәк үссен иде инде ул Лутфулла. Тиз узар. Ой, сөйләшмә, тын гына тор әле. Менә инде. Сине аңлавы бик кыйын, Фәрештәм. Хатынны 50 елсыз аңлап булмый диләр. Без 10 гына ел торабыз бит әле. Ой, Алла.
Карточкалар. Менә. Туктале, бу минем фото рәсемем түгелме? Инде синең фоторәсемең. Аның инде башы пляж, күз төпләрендә тирән җирчыклар, күзләре дә сүнгән учак кебек. Ой, Алла. Карт кеше бит син, Лотфулла, карт, башың бөтенләй пляж. Ой, Алла. Лотфулла, мин әйткән сүзләрнең бөтенесенә дә колак салма, яме? Эй, фәрештәм, син әйткәннәрнең барысына да колак сала башласам, мин инде күптән теге дөньяда булган булыр идем. Ярый, әйдә. Булмаса, икәүләп кара-каршы утырып чәй эчеп алыйк әле. Юк, теләмим. Соң, каршымда син утырсаң, миңа чәй эчү күңелле. Менә миңа ялгыз калсам күңелле. Син бар. Бар. Әйе, бар. Ярый, хәзер тиз генә чәй эчеп алам да, хәзер болынчыларны әзерләргә китәм. Эй, Алла. Ой. Нигә бу кадәр җилкенә бу йөрәк? Җәннәтне сәлам бирдек. Гөлҗәннәтнең җәннәте Гайса пәйгамбәр хәзрәтләре өчен һәр вакыт ачык. Рәхмәт күрсә. Лотфулла бу кайттымы? Кайтты. Чәй эчә. Чәй эчә? Бар. Кер. Эй, рәхәтләнеп эчсен инде. Минем каршыганым белән түгелме? Юк. Ул да булынга дип киткән иде. Иң кирәк чакта өйдә булмый шул. Нигә кирәксең ул? Балалар коляска сатып алдым. Беләсеңме, кибеткә эшәү генә кайткан идем. Шап өлгердем. Нәрсә көләсең? Җәй көне тәгәрбәш белән йөри. Кышын чан әйттереп тә киләм буламыз. Андыйлары да буламыни аны? Эй, булмаганны син итрән гадәтем юк. Халкым шулай. Коляска түрдә. Бәби генә кирәк хәзер. Анысы булачакмы соңа? Һичшиксез. Я малай, я кыз. Я икесе дә бер юлы. Көтәсең көтүендә. Әгәр дә булмаса, күрше булсаң юкны сөйләмә, яме. Кешедән ким кешенең нә баласы булмый аның. Нәрсә? Нәрсә дидең? Кешедән ким кешенең нә баласы булмый, мин әйтәм. Эх, аны учты белән утыртып сөйләре. Учтыклап түшәмгә сөйләре. Каршык янына килә дә. Әнә динду. Минем янга килә дә. Әттә динду. Һөнәребез, нигезебез шуларга калачак бит. Балага бер дә исем китми. Аны юндырасы, кыендырасы була. Тау кадәр мәшәкать. Соң мәшәкате дә булмаса, ничек уздырасың бу тормышны? Ә безгә бит бер гомер бирелгән. Эй, кара әле. Әйе. Күрше. Нәрсә? Бүген төнне минем карчык җылады. Нәрсәгә җылыйсың, мин әйтәм? Юк, болай гына саташып кына ди. Күрше. Әйе. Хатын-кызлар ниндирәк вакытта җылыйлар алар? Яраткан киемен алып бирмәгәнсеңдер әле. Эй, андый белән ваклаша торган гадәтем юк. Башка нәрсәгә бу? Белмим, әйтә алмыйм. Үзеңнең бер дә җылаганың юкмы ни? Минемме? Юк. Җылаганым юк. Җәннәттә яшим. Җәннәттә җыламыйлар. Алай икән. Әйе. Эй, онтып торам. Сайрап кайттымы? Япа димәл шул бала чаганы. Үземне укыткач, тагы кем дип әйтим? Анардан менә ботаника китабы сырамакчы. Зоологиясын укып бетердем. Җиденчедән күчми калдыңмы әллә? Ай. Сайрапа җәйгә бирем белән калдырды. Әллә нинди хламида мана да сорады да шунда. Алайда күп укыйсың, Соң, Мөслимәм укымышлы, агроном. Мин белемсез балтастасы. Галим кешегә надан кеше белән яшәү кыен диләр бит. Карчык та шуның өчен җыламый микән, Гайса, кирип җиттеңме? Эй, Лотфулла бай. Әле генә әйтәм, абитка кайткан җирсән, мин әйтәм, кирип чыксын әле, күрсәтсен дигән. Син кер дигәч кирмичә каламысың? Кил күрсәтәм. Кил. Яли, кая күзлегемне хәзер карыйм әле. Фәрештәм, син килми тор инде, яме? Гайса,
Менә бу нәрсәне булдырасыңыз? Булдырам. Булдырасыз? Нәрсә булдырасыз? Анысы сирия фәрештә. Сир? Әйе. Нинди сир ул? Әйтәле пигамбәр. Әйт, нинди бер әйттеме? Бәттә, и все. Ике сөйләтергән гадәтем юк. Шулкым шулай. Ау фәрештә. Лутфулла, җаным, кадерлем, бәлкәем. Әйт инде. Ай. Әйт инде. Шушы фәрештәнең тәмле телләре. Гайса, әллә әйтик мусыңа? Әйдә инде. Ма фәрештәм кил. Кара. Менә. Менә. Беседка. Беседка. Бу җирләрне буяла куела икән. Төрле төстәгеләре. Яшел, кызыл, ал, зәңгәр, сары төстәгеләр булачак. Ой, кызымны, алла дөньялар күрәсем бар икән әле минем Лутфикаем. Лутфикаем. Тик бәйрәмгә өлгертерсезме соң? Ай, фәрештә. Син әйтмисең, мин аны күптән әзерләп куйдым инде. Аның такталары шомартылган, шилтәрләре дә әзер, рамнары да ясалган. Менә Гайса инде аны мастерскойдан алып кайта да оештыра да куя инде. Беседка булса, бакчаңда җәннәткә әйләнә. Лутфулла абый, тик кая куярсыз икән аны? Бакчагызда урында юк бит. Нәтиҗә алмагачны киссәгә. Юк, фәрештәм, юк. Кулым бармый. Ул алмагач никахлашкан көнне икәүләп бергә утырткан агач бит. Юк, фәрештәм. Алмагачны кисмибез. Мин уйлап куйдым инде, булай дибез. Менә алмагачның кәүсәсе менә беседканың уртасында, бутаклары түбәсендә кала. Шигъриятле дә була. Беседка мөхәббәтебез булып, икебез утырткан агачны кочагына алып тора. Агачы кырмаса. Юк, мөхәббәт кочагындагы агач кырмый. Бәйрәмебезне дә беседкада уздырабыз. Тизрәк эштә пәйгамбәр акчасыннан тормабыз. Эй, акча турында сөйләшсәгез селкем инде. Юк, сукыр тиендә бирмибез. Бер яртыны куям дисең инде, фәрештәм. Ай, булмый. Лутфулла абый мине аз гына салып җиргән җирдән алып, төзүчләр курсына җибәрде. Кеше итте, гомеремдән тасып. Ярый, саярып кына әйтәм. Күп сөйләшмә. Килештекме? Менә булды. Гөлҗәннәт, салкын су чыгарып бир әле. Су? Хәзер. Mana urun мәсьәләсен карап килем әле Гайса. Лутфулла абый, нәрсә? Кил әле. Нәрсә? Кил әле, Лутфулла абый. Әйе. Утыр әле. Ярый, утырам. Әйдә. Лутфулла абый, Хош. хатын-кызлар ниндирәк вакытта җылыйлар алар? Хатыннармы? Хатыннар алар кыйнасаң җылый инде. Эй, ансын белә. Тагын Шит кеше белән йөрсәң, шит кеше белән йөрсәң, алар кыйнаша башлый икән. Тагынмы? Тагын. Ана үзләрен бәхетсез сизсәләр дә елыйлар. Менә монсы туры килә. Эй, безнең капка ачылды бугай. Мин хәзер Лутфулла абый. Буларның да тормышлары. Исәнмесез, Лутфулла абый. Сау булсың. Әйдәбез, рәхим ит. Аны картың әле генә чыгып китте ян бакчадан. Күрдем. Лутфулла абый. Нәрсә? Син иртәгә пешенгә төшәргә дигәнсең. Әйе, сеңлем, иртәгә пешенгә төшәбез. Менә бу үләннәр Лутфулла абый. Әйе. Орлыктан гына үрчиләр. Соң юлда рәхәтләнеп үрчсеннәр, иптәш агроном. Үрчесеннәр. Үрчү өчен алар орлыкланырга өлгерми калалар шул. Ел сайын иртәрәк шабатырга шырлыктан үрчү үләннәрне бөтенләйгә бетерәбез. Менә шул Лутфулла абый. 5 көн сездә пешенгә төшмибез. Ничек төшмибез? Шулай? Тукта, ничек төшмибез сеңлем? Төшмибез. Юк, булмый сеңлем, алай булмый. Юк. Безнең авыл районда һәр елны беренче булып пешенгә төште. Беренче булып тамамлады да. Быел да шулай булыр, иртәгә чыгабыз. Чыкмыйбыз, Лутфулла абый. Ничек чыкмыйсың? Чыкмыйбыз. Хәзер Гайнан абый янына бара. Син барып бирмә. Менә монда телефон бар. Мә. Телефоннан гына шалтырат. Шушында бергәләп хәл итик. Мә. Шалтырандырмын да. Әгәр дә ул да мине якласа нишләрсең икән син, Парт җыелыш җыйдырам. Кара син аны. Апарт җыелышта мине якласа әле син райкомга да барсың, Бармам. Ул чагында сез әйткәнчә, болынга иртәгә төшәрбез. Ярый, тукта. Бурчылып йөрүең өчен бик зур рәхмәт hamsa. Тукта, син чәпчән, без булай ди. Килә. Син ашыкма. Без булай ди. Менә син иртәгә Гайнан абыеңа әйт. Ул җыелыш җыйсын. Шунда киңәшербез дә хәлдә итәрбез. Килештекме? Килештек. Менә булды. Әйдә,
Игауыз, мен дәвет қағана қайтқан. Айда, шай ішіп шығарсың. Гүлжанат апам, айда сенің. Айда, құрса, айда. Сират кірәсің, айда. Ай, айда, шай ішіп шығарсың. Айда. Көріші кірген екен. Соңы бір әлі Жаннат апа. Ой, жаны, үйге кіріп самауыр үстелді. Менде бұтан қасырат. Соңы бір әлі Жаннат апа. Ақылым, міне су іш. Нәрсе болды сіңа? Бірақ сені ғашық болған соңдыр әлі, киініп кіна ересің. Жаннат апа. Әйе. Киімі жинақсызның іші де жинақсыз. Кіші өзін құрмет етерге тиіш. Менде бұтан қасырат Жаннат апа. Нәрсе? Врачта болдың мәлі. Нәрсе дейсің? Күтті. Ой, Алла, күтсің, күт. Күт ақылым. Яшай алырбыз мекен біз? Әлі кетеймі деп таулап қоям? Яратасың ма? Яратмаған қояу. Ой, жаным, қоса да кетме. Яратқан кішіні табу, хат қиын. Қой біреулер бәлки яратқан кішілерін таба алмайша өліп те кетелердір. Біз яшайбыз бит әлі міне, баласыз да. Білмейм шул. Алған ойыншықлары ғана да трактор шанасына сыймас бит аның. Әлі қайтышлы тәрәзәге көз салған едім. Үйден ортасында шікірейіп бала коляскасы басып тұра. Бала деп, ғайса ақылдан yazған шым мен кетем. Башқаға үйленсін. Ашыр! Ашма! Тауышыңнан тағыды. Үйген қайттың ба? Сенің қайырдыған білен қарт. Мына күштен ашылып қайттым. Қая. Юа қозғалақ. Башқа хатынлар ирлерін хәмір білен сұлы, менікі пішен білен. Витамин болыр бұл қаршығыңа рахмет айтып аша. Рахмет. Білесің ме? Мен сені нәрсе алып қайттым. Тағын нәрселер алдың екен енді? Бала коляскасы. Білесің ме? Шәугіне қайтқан еді. Шоқ үлгірдім. Ғалта зәңгәрін алды. Оның білен талашып күт соғышмады. Еді көрсетім. Мені тұтырдың бетінде шұлғада ойыншығыздан қайса тумаған бітәлі ол балар. Қоққандар қойғыры нәрсе. Исәмісіз? Нәрсе? Колхоз председателі керекті? Yok, мина әнейіз керек. Әне! Әлі, сенің енді дұрабызын шақыра. Қазір. Исәмісіз, доктор апа? Сауғынамы ұлым? Исәмісіз. Сауғынамы ұлым? Исәмісіз, мақтым апа, исәмісіз. Танымыда тұрам. Сауғынамы ескі көрші? Ескі көрші? Әне кім бұл? Сол, Хабир еш. Исәмісіз, Гүлжанат? Хабир. Хабир. Ой, тоқтағыз. Башым әлі кетті. Хабир. Шыннан да Хабир мүсің? Шыннан да Хабир мен. Ой, Алла, Хабир. Хабир. Исәнмісіз, Хабир. Гүлжанат, исәмісіз. Ой, танымау үшін ғафу етігіз зинһар. Көп мәлі. 13 ел өтті бит енді, 13 ел. Міне шыраштықта. Танымаслық болып өзгергенсіз. Шулай жоқ міне. Шулай да шақты ғымыр өтті бит енді. Ой, шәшіңіз дағара башлаған. Шәш нәрсе, баш исәмлісің Гүлжанат, баш. Маңғайғызда тирән буразналар. Шулай да енді, менің тұрмыш шулай маңғайыма yazылып бара тұрған. Сізнікі шума көріне? Нәрсе, қиынырақ яшайсыз мәлі? Бұла, қиын уақытларда болғай, ләкин тұрмышымнан зорламын. Жоқ, нәрседір яшырасыз кебек. Лұтфулла, қадірлі қонақ келді, сыйының міне деген алып шығайды, Лұтфулла, әйдәлі, Лұтфулла, қадірлі қонақ келді, әйдәлі. Сәләмәтлігің нешіксің олым? Өзім соғда мақтым апа, міне өтінішім сізден. Жоқ. Стәл янына отырмаған қонақтан өтініш қабыл етмейді. Әйді, стәл қоясың. Исәмісіз,
İsa'mı Habiranam sağma selamet mağuldaş. Ayda rahimit. Karadin dişiler bile ayda rahimit. Doktor bin hazır. Dizgine çıkıp kırıştılar. Zinhar maşakat. Ben maşakat yok. Hayır sıkım hayır. Zinhar maşakat. Ayda fariştem. Üstünler nezirle. Mına bu tamakçılardan da bana bir de senin buraya çıraşını kıtkarıken ayda. Zinhar maşakatlamayız. Vaktim yok. Balama orayı. Nasıl olayız? Mına Ecevdeki skvajnalarının birisinde avariya bolgan eкен. Kışçığımны şunda bargan eden kinetkine avırıp gitti. Felşeri kız ile yok eken. Yardım etmezsizmi dep kirgen. Şundu yolga bala alıp çıgalar mını Habir. Biz onun enisin kunduk. Yoksangan günleri. Виш Kurman yanında jilek biraz көңіл ашылмасын деп алып барған едім да, мына кинеткine авырып кетті шул. Есімі неше? Әлфия. Неше яш? 5 яш тула. Қоя соң ол өзі? Кабинда вахта машинасында. Соң ауру баланы қалдырдылар. Var güzeli var. Avru salı balаны makine kaybolmasında kaldırdı. Var alıp kır tezirek. Kepken balık kebek bulgan. Ne işlesin bir farişte? Ayda üstüne nazır. Biz de yaşayız, o da yaşayın bitirgandır indi. Nerse? Kızganasın mısın farişte? Kızganmasqa. Habir bir tavşanım. Habir. Avullarına көп көрдім, барат нemi sizdegine. Ay, paradlı benim cennetimdegine. Ya Әлфиyemişim. Жоқтап bitti. Şolay mı hazır müzik falan? Baktım bakşayımdan alıp kırıp para. Ayda Habir Tuğan oturun. Ayda. Rahmet. Ayda fariştem gel. Ayda bana. Ayda. Hoppa. Әлфия selametlensin deyip. Şolay bulsun. Ayda güzelim. Şolay bulsun. Fariştemden tilege kabul bulsun. Ayda biz. Ayda Habir Tuğan. Jit şalimine. İş pişmağından. Rahmet. Sumsasından. Rahmet. Degende. Ayda bana. Şolay ettirip Habir Tuğan senin de neftçi beni kadir. İyi. İnженер нефтяник. Başta Tümen ülkesinde işledim. Hazır mı? Tuğan yaklara koydum. Neftin elmetteki şekillisin üzümüzde de tabası. İşiniz günşi tatırgandır. Siz gımır boyu yolda bit. Kim yolda tuğul cennet? Barımızda yolda. Siz nindi işte Lütfullah Bey? Rayonga köşeriler diye işitken idim. Bana İlangaş köşinmey kalın deyinde. Председатель yardımcısı. Hayır ali председател'in özün kurslarga жибергенден соң вакытлыча председательlik bulup kaldım. Siz nindi işte Gülcennet? Kitapxonada müdür. Okuğa selatliligi şul. Ay, o'qiy, shitdan turib. Men hali hozirda kontrol ishi bilan o'tiraydim. Ayda, jitchal Habir Tuğan, jitchal ayda. Ayda, jitchal. Mana şolay yashab yotamiz endi. Lutfullah abzay qiz menim ishini o'ylab tura. Ilana shu bizga 8 yil to'liq turmo. 9 yil to'liq servis bo'lar etdi. Habiyo mana besyatga yasatib bermoqchi. Ayyor edi farishta, hanan kimga kerak bor boshqa ish bitirma. O'zingiz Lutfullah Beyga narsa bo'la ketdingiz. Menmi? O'zimmi? Oy, hani sizin fotoğrafınızı albümüge koyarga deb izleydim. Qo'ymag'iz Gülcennet. Niye? O Habir yo'q endi. Qo'shimda o'tirasiz deb. Munsi boshqa Habiraning tegisi o'ldi. Amin kirisincha bu Habirning yo'g'olib o'lganining tiriluvini tilar edim. O'lganlar tirilmilar Gülcennet. Kim bilar, balki mana meniki kabi jannatda tiriladi turganlardir, ha? Oğlum, Habir, qizingga salqin tegan. Yo'lga olib chiqarga yaramay. Yo'q. Qoldir olmayman Mahmud. Bizda qoldirmiz, biz qoramiz. Ay, nega menda bo'lishirman? Bulay Habir Tuğan Avrupa'dan yolda azaplab yürütmesin. Hani ikisi de qaribız deyip turalar. İde irkin, vrachta chaqirtirmiz, sen onu bizdegina qoldir. Boshqa sharam yo'q endi. Şolay. Bir ikki kunga bo'lsa da qolib Şolay. Kerak bo'lsam xabar etasiz. Xabar etar, shoftirasiz. Uchrashamiz bitali. Qizim sizda qoladi. Maqtu opa, meni uzat. Yari. Ayona xushra Habir Tuğan. Yari. Boshqa ketmay qoltiradi, vrach chaqirtirmiz deyip bir olmaz. Shoftir kirmadi. Yari, xayrli yo'q. Xayrli yo'q. Oy Allah. Şalara başlagan şey.
Жетшіқлы маңғай, қатыны өлген, қызы ауырый. Ол аварий деп ашыға. Кіші аңларлық түгел бұл. Шулай енді фәрішті. Қайбір кішілер дүнияның жәннәтінде яшауға қарағанда, тұрмышының тамығында қайнауын артығырақ көрелер. Жоқ, олай яшаған кіші білән тұра алмас едім мен. Күтмеше дұрыс ішләгенмін. Әйе? Лұтфулла абыя? Қоя, бер фәрішті. Нәрсеге ол сізге? Тоқта. Олай бик керек болса, өзіңіз бізге келіңіз? Жоқ, квартирабызға түгел, бізге. Чемоданыңызны да өзіңіз білен алыңыз. Болса, сандығыңызны да қалдырмаңыз. Бір сат ашқаны шында. Жылый? Бар әлі фәріштем. Бар, юат. Юқсына тұрған. Қазір. Болашырмын берем. Юатам, Қазір ішкі жиынып кетем. Лұтфулла бай. Нәрсе болды тағы? Сәфер тракторына запас шеслер керек екен. Егітлер, бірсіне берсең керек ме? Керек түгіліне бітінісі сұрай башлай. Яки председатель өзі қайтмесе, я инженер, механик келмесе бір шырып та жоқ. О, механик қошан келешексің? Мен қая білейм. Лұтфулла бай. Нәрсе тағы, нәрсе? Район магазинна палаткалар қойтқан екен. Қайтсасың? Бұлыншыларға да бірнешен алсаға. Сіңлім, пішен үшін ғұмыр бойы шалаштатырып үстәділер. Қазір бір мұзама түгіл бетін жүзіне қазір. Яры, жетті. Нешені сұрайларсың? Онына дейлер? Бір бешін алырсыз. 5 күн аз бетін нешесіне? Қалғанын қайтқай шығарыға бейгіз алып беріріңді. Яры, ашығам. Не, фәрішті, ішлерін шығар, бұлыншылар күтәдір, ашығам. Мен алыр. Қая берәлі. Рахмет. Ой, балатанын енді емшақ, нәфис, от кебек қайнар өзі. Тірілер мекен ол Лұтфулла? Нінде бала? Тірілер мекен ола? Қабир абияң мұтыр, ауырған да бізді қалдырып. Исәмәмсіз. Қайырлы күннәр. Қайырлы күн. Миңа председатель керек еді. Ана. Исәмсіз? Мен болам председатель? Исәмсіз? Әсхәр Тәхиров. Бек кіші, бек яқшы. Мен Лұтфулла. Бұйыл ғана институтты дәвамладым инженер-механик. Сізге белгіләділер. Мына нешек, бек шап тұрған көптен күткен едік. Айдаңыз, рахим етіңіз. Чемоданыңыз біле келгіз дегеш келдім енді, сандығым жоқ. Бұл таныш болыңыз. Менің иптәшім Гүлжәннәт. Саламысыз, Гүлжәннәт апа. Ой, апа, мен шулай бек қартмыни? Миңа 32 яш. Миңа 30 ғына. Демәк, мен сізге апа түгел. Ғапайтасыз. Сіңілім Сайра білән таныш болыңыз. Сайра, мына бұл яңа инженер. Біз танышлар, апа. Иптәш Тагиров біздің институтта ұздарылған кешелерге бек еш келейді. Хәтті бірге бейген шоқларымыз да болды. Сіз генә менә ничә чакырып бір тапқырда біздің институтқа келмәдіңіз. Шоқыра білмәгәнсіздер. Институтны соңырақ тамамлағансыз екен. Армиядан қайтқаннан соң 5 жыл колхозда эшләдем. Шуннан соң мына институтқа. Семьягыз? Мен өйләнмәгән әле. Фатирға урнаштыгызмы соң әле? Алсы табылыр. Менә туган туктарыбыз булай дигәле. Эшнең бик кызу чагы. Табыласы фатирны эзләп йөргәнче хәзергә сез бездәгә тордыгыз. Юк. Ана күрәсең, ана телефонда шалтырый. Әйтәм, эшнең муеннан чагы. Хәзер кайнам, хәзер. Беләсезме? Сез бездә каласыз. Әйтәм бит, инженер белән председательнең бер идә булуы. Эшчендә бик уңай. Соң шәйшкәндә киңәш балып була. Шулай, килештек туган бездә каласыз. Нәрсә гына? Хәзер барып җитәм кайдан? Хәзер барып җитәм. Әле монда бер яңалык бар. Ансы инде барга әйтермен. Ярый. Хәзер барып җитәм. Ярый туган, шулай килештек бездә каласыз. Мен ашыгам идарәдә көтәләр. Алай булса инде эш турында идарәдә сөйләшәбез. Фәрештә. Кунакны әйбәтләп ашатыгыз, эшертегез. Сез туган ял иткәч идарәгә килерсез. Шунда калган мәсьәләләрне хәл итәбез. Ярый, мин ашыгам фәрештәм. Кай ашыгам. Көтәләр. Ярый туган, килештек бездә каласыз. Юынып алығыз, Әсәр. Хәзір мен сізге су салам. Соны өзім салырмын. Сен сабағырға қарапа. Оны сен қарасың да бұлайын да. Ярый. Біздің су биредә. Юынғыш менә монда. Рәхмәт күрәм.
Бүгеннән соң бу эшләрне үзегез башкарырсыз, иптәш Тагиров. Тырышырмын инде Сайра. Юындыгызмы, Хәсән абый? Хәзер гафу итегез. Ой, нинди матур яулык. Карасана, Сайра, нинди матур кыйгач яулык. Ой, башка ябып карарга мөмкинме? Карагыз Гөлҗәннәт ханым, карагыз. Ой, бер бәйләгәч саласы да килми. Сеңлегезгәмени бу? Юк, мин аны сөйгән кызыма дип алган идем. Алгач нигә бирмисез? Бире белән. Кайчан? Авылыбызга кайткач, үзен эзләп тапкач. Ой, Хәсән, миндә бик матур яулыклар бар. Алмашабызмы? Юк, булмый. Бүләккә дип алынган ич. Аңлашылгандыр. Ой, нинди матур. Менә алыгыз. Рәхмәт. Булдымы? Әйдәгез. Менә биргә керегез. Рәхим итегез. Әйдәгез. Матур да, сөлкемле дә. 32-га кадәр иләмеш йөргәч юнсыз егеттер әле. Яраткан кызларына турылыклы җегетләр начар булмыйлар. Теләсәм, менә дигән җегетне баш идерәм дип мактанган идең. Я, күрсәт кемлегеңне, баш идер инде шул беркетне. Кеше йөрәге белән шаярга ярамый. Аның сөйгәне бар. Җегете сөйгән кызына калыр. Ә менә син аның яулыгын гына ала. Миңа яулык кирәкми. Ой, җаным, бик кирәк иде дә кулыңнан килми шул синең. Кызык, бәлки синең кулыңнан киләдер. Мин синең көчтән килмәгәнне дә булдыра алам. Ниятеңне белсә, бүген үк иеңнән китер. Кешеләр җәннәттән китмиләр, сеңлем. Сиңа охшаган башкаларга ышанырга мөмкин. Миңа охшаган бөтен кешегә дә охшый. Юк, бөтен кешегә дә түгел. Менә миңа ошамый. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Юнус Әминовның Гөлҗәннәтнең җәннәте дигән әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Татарстан радиосы фондыннан дигән бүгенге тапшыруыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Юнус Әминовның Гөлҗәннәтнең җәннәте дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Башта әсәрнең алдагы өлешенең эчтәлеге турында берничә сүз. Гөлҗәннәт армиягә киткән сөйгән егете Кабулны көтмичә, үзеннән шактый өлкән Лотфуллага кияүгә чыккан була. Ире колхоз рәисе булып эшли башлый. Тормыш киләнгән, хәзер әйтерсең лә җәннәттә кебек яши башлаячак булар. Тик Гөлҗәннәт тормышыннан канәгать түгел. Шулай тормыш бер көйгә аккан көннәрнең берсендә колхозга нефтче инженер Хабир һәм яшь инженер-механик Әсһәр килеп төшә. Бу вакыйга Гөлҗәннәт белән Лотфулланың бергә тора башлауларына 10 ел тулган көнгә туры килә. Синең акыйфаң юкмы? Бар. Нәрсә ул? Машина астында? Лутфига булынга шикәр савып чыгарырга, югыйсә кырмыска аптырата диләр. Ул булыныгызга теге инженерлар чыгамы соң? Юк, Лутфига авылда трактор төзәтергә кушкан. Кияүнең дә күзе томаланып бара. Яшы 50-гә җиткәч, томаланыр да нәрсә гаҗәп. Күңел күзен әйтәм мин, күңел күзен. Әллә нәрсә сөйлисең әле син әни? Башка вакытта булын дисәң, асылнырга җитә иде. Бүген канат куйганнармыни үзенә? Тукта, кем булыр бу? Исәнмесез, Мактан бар? Без гөлләр кебек тә
Өзіңе нәрсе болдысың бәйленгенсің? Шүп кенә трос іші шертіп кетті. Нәрсе, сөйтеміз міне? Ғұмыр уздырабыз. Иә? Тігі скважинығызны түзетіп бітірдіңіз менді? Жин кебек ішлі қазір, жин кебек. Ауылдан етем тоңнан бейрам кебек, ағазаға келелер. Бұлыңға түшесі кімдері бер? Шылай міне? Иә. Менің әлфияны қалдырсың, Мақтау ба? Тіріліп келе. Күн ұзын гүл жәннат білен шайыралар. Кеше тәрәзә ваттылар. Шыбықлар ғайды икісінде, шыбықлар ғайды. Бала шаған. Қазір нешкесің әлі? Йоқлай. Уятайым. Yok, kerakmi Maqtova, kerakmi. Meni bu qiyofatimda ko'rsa jilar, chetdan bo'lsa-da ko'rib ketayim deb kelgan. So'ng bor. Bor ana unda verandada yiqlay bor. Voy, mana qo'yadi. Ha, Alfiyaga ol, suv tashirga. Shilaklari to'la jilak ekan. Do'stlarcha bilgani Maqtova, vaqtida yigitlar bo'lishdi. Do'stlarim shak bo'luvi pek yaxshi. Ayda o'tir o'z xabir. Men hozir salqinga qo'yib turayım el bu jilaklarni bolalar. Әни, кішкене bulmasmi bu? Bir kilo shakarga qizim, qo'noq. Esanmi Guljanat? Xabir. Bu yo'lni tanidim. Tag'in nelar bo'ldi endi Xudoyim? Shu kuni to'yga qadar o'tdi. Ko'zlaring ishga botqan, yobiqqansan, oyoqlaring daqsi. Ket. Bosh oqsamasin Guljanat, bosh. Ya, ne ishlar bitirib yotamiz? Bizmi? Bek zo'r ishga tutindik. Besetka tuzibmiz. Hayda ko'rsatadi. Mendan da ko'rinadi. Yo'q, bilasizmi endi besetka bo'ladi? Bir piyoladan qarasam, dunyo qor kabi ko'rinadi. Bir piyoladan dengiz kabi zangar, ikkinchisidan shimir kabi qora ko'rinadi. Qaysidan qarasam, dunyo o'z tusi bilan ko'rinadi. Endi nega kelgandim? Yo'q, endi qo'ymamiz. O'quvlar nechik borasan? Qizim siramay hamon ish turindi. Voy, mana qarali. Alfiya bilan ikkimizga pardan tikdim. O'zim. Mana motorma bir kun ichida 2 kunlab tigib bitirdim. Rahmat Guljanat. Rahmat, lekin boshqa tikma, yarim. Ko'p bo'lsa qadri bo'lmaydilar. Alfiya menga o'xshagan. Yo'q, u anisini o'xshagan. Xabir. Uylan. Yo'g'isa bilay, qizg'anaman men seni. Qizg'anma Guljanat. Men bet qizg'anishga qolgan kishi tugul. Yolg'izing bit Xabir, yolg'izing. Men yolg'iz tugul. Mening qizchig'im bor. Xotinim. Nechik? Ayy. Hamon yuragimda u mening. Ammo sening ko'zlaringda sog'ish bor. O'zing yolg'iz tugulmi? Menmi? Mana endi. Nega yolg'iz bo'laman endi men? Mening beti jannatim bor. Lutfiyim bor. Yar Guljanat. Mana bu mardilarni olib tashlag'achda qizimni kelib olaman, xush. Birgina kun bo'lsa-da jannatimda yo'laydi. Vaqti tugul Guljanat, xush. Yara, sog' bo'l. Shigan. Baxtsiz shigan. Yolg'iz shigan. To'xta. Xabir ketdi-da meni. Ketdi. Hani ko'zlarima qarali. Narsa? Shuk kirdimi alla? Yo'qla. Xabir ko'zlaringda sog'ish bordi. Sog'ish? Ey qizim, borda bor bu ayanda. Yani. Alla nechik silashasing ali senani. Yarani. Sen Lutfiga qiyariz. Men yo'l qapshig'ini tutaram. Yarar, yeshillaringni uzib ketma hali boqsana. Tak. Arishtam. İdame sen. To'xta, alla bu kulmaklarni menga solasizmi? So'ng sen menga bulunga kulmaklar solmaslar? Vaqtni salam, kun sayin alishtir. Mening bilan yashaganda kiyib qol. Amin, boshqa kishini yashirga tilamayman-da. Bas tilagan shekla bo'lmay. Bu sumkada oylar, ularda men ansirishdim. Sumka qo'yib o'tirmasin bu. Bulunga deb rizqlarni bulunga deb azirladim. To'xta, dema. Voy, to'xtalim, sen
Шуңа булынға дип нәрсә пешердем. Хәзер алайым. Нәрсә пешердең икәнсең? Яне. Тукта, менә кабып кара әле. Ашарлыкмы? Яне. Тәмлеме? Ашарлык түгел бу, фәрештә. Ашарлык түгел бу. Ничек? Ашарлык түгел, суырып кына йотарлык. Куркыттым бит, Лутфулла. Мин пешерсәм суырып кына йотарлык була улай. Лутфулла. Фәрештәм, син үзең бер ачылсаң, кояш кебек. Йомылсаң салкын, җан ишеткеч салкын. Андый салкынга адәм баласы шыдамас иде. Син ничек шыдыйсың соңа? Менә синсез яши алмаганга күрә шыдыйм. Ай, фәрештәм. Исәнмесез? Саумысың, әйдә. Әле менә газет карап утыралар. Нәрсәләр язганнарсың, Лутфулла абый? Газеттәме? Газеттә булай дигәнсеңме? Әгәр дә агрономыгыз әйткәнчә пешән урлыкланганны көтеп йөрсәгез, арттан караганда иң беренче урынга барып чыгарсыз дигән әнә. Сводка дарттадыр. Әмма булынга нәкъ көнендә чыгабыз. Лутфулла абый. Нәрсә? Син шабуны Сабулаттан башларга кушкансың икән. Сеңлем, Сабулаттан башлыйбыз. Әгәр капка тирәктән башласак? Капка тирәктәнме? Анысы мин аның сеңлем үзем дә уйладым. Ләкин бит анданың аралыклары тыкрык кадәр генә, тракторлар бурыла алмас бит. Аның каравы пешән өлгергән. Шулай да бит сеңлем. Әнә бит бездән процент сорыйлар. Юк, Лутфулла абый, бездән пешәнен дә сорыйлар. Пешән дә сорыйлар, бә. Кара син аларны, пешән дә сорыйлар икән. Син үзең бешлиме? Яшь кына булсаң да бик җилле күренәсең. Ай, булды, бетте. Синең шабулыр капка тирәктән башларбыз. Ләкин караны. Әгәр дә егетнәр җитешкәнче пешәнне тамамламасаң, мин сине беләсеңме нишләтәм, ха? Асам. Тырышырбыз. Паромны капка тирәккә алып менсеннәрме? Капка тирәккә алып менсеннәр. Ярар. Шәйхетдин абыйга әйт, Лутфулла абый кушты дигән. Ярар. Ярар. Хәзер мин дә ярар. Фәрештәм. Бу нәрсә бу? Нәрсә ятамында? Нәрсә чүпрәк? Фәрештәм, чүпрәк түгел икән бу. Шарык бу. Теге яшел шарык. Өстәл сөртеп йөрткән идем, аяк астына төшкәндер. Туктале, кымашаулама әле. Туктале, Гөлҗәннәт. Ничек? Бу шарыкны мин бит синең туган көнеңә бүләк иткән идем. Җирдә ята тапталган. И Ходаем, инә кадәр нәрсәдән дөя кадәр мәгънә чыгарма инде. 10 ел элек биргән шарфым. Ходаем, тапталган. Тузган бит ул, тузган. Кара инде. Нәрсә эшләргә кирәк инде бу шарф белән? И Ходаем, юлга чыкканда кәйфен кырыймының дисең инде синә. Ой Алла, и саранда инде валлаһи. Ярый, фәрештәм, бетте фәрештәм, ай Алла. Тузгандыр инде, мин дә тузмаган дип әйткән бит фәрештәм, тузгандыр. Ай Алла, тузгандыр шул, тузгандыр. Лутфулла абый. Нәрсә табы? Районнан нәрсәләр алып кайттым. Урам, менә булар гына аз булган. Бөтен магазинын күтәреп кайтасың калган. Ашуланма инде, жизни ашуланма. Ятып әле. Ай, тубыңны. Караны, кызый. 15 сумнан арткан үз кесәңнән тулыйсың. Колхозчыларга алдым, колхоз түләсен. Менә шахмат. Монсы король. Димәк, син колхозның башы. Башы булсаң әзрәк минем белән хисаплашыр идегез. Юкса кыйрык урынына да күрмисез хәзер. Ашуланма инде, жизни, ашуланма, юкса менә домино. Кәҗә калдырыбыз да кышкыртырбыз үзеңне. Инде калмыйча да кышкыртасыз. Нәрсә без булынга эшләргә төшәбезме? Әллә уйнаргамы? Уйный эшләргә, эшли уйнарга. Ай, сеңлем, менә мин бу акчаларның тиенен табу турында төн йокламыйча баш ватам. Бетерегез дә минем йомшаклыгымнан. Ана башка хәзрәтләрем күп булудан файдаланасыз. Менә бу эшең өчен хәзер тотып бу халчырны бийтам. Мин бу хәлдә асып кушты дидем. Мине тиргәшесме? Тиргәрмәндә шул. Хайр. Кәйфеңне бозма. Артык киткән 20 сумны үз кесәмнән түләрмен. Кара син нинди бай. Хайр шидә түгел. Аннан соң мин сөйгәнемнең кәйфен күрү өчен тапканымны аның кенәгәсенә салып та бармыйм. Ярар диде, кадереңне белсә. Ярый, җитте. Апаңа тел тидерме? Фәрештәгә тел тидергә ярыймсың? Бетте, ташла, җитте. Hoppa.
Айхан, іш бара ма? Вақиф тракторы бір сүтінге генә қозғалыр әлі Лотфулла. Тоқтар, өнекаш, оның қалған уақыт деген іш арасында да рәтләп бола. Бүгін жібер жауа тұрсыңдар. Yok, бір винт бұрылып жетмесе жібермеймін Лотфулла. Тоқтағыз әлі. Сіз, ипташ инженер ол винт деп, ол біздің тракторлар сұңғы шырыптары түсіп қалғанша дебір шатыр ішлейлер олар. Тоқтар, Лотфулла, бесің бейті андай еш колхозға қиметке түші. Ақасин трактор не халда? Анықының іші атнаға барыр. Суссаң ойға да жетер әлі ол. Тоқтар, не ішлеймсің? Не ішлеймсің? Шыққан бұлыңға. Менің де шығасым келер әбет, не ішлей? Шулайтыр, шанабыз. Тоқтағыз әлі. Ішқа құл салғанда дауыс шығармағыз әлі. Әлі бұлай да. Айы, таңлайым. Лотфулла. Хош. Рамазан бұсим ма? Айы. Нәрсе, бұлыншыларға сиыр сұясыз ма? Бикшап, Рамазан. Қарады, Рамазан, неше литр сүт бере тұрғаны сұймақшы боласыз ай? Алтыны мani. Қарады, Рамазан, сонда бір-екіні бере тұрғаны yok мұсың? Тоқтайын далайса. Мен барғаш қал етәрбіз. Әйе, қазір өзім барам. Шындан сы қал етәрбіз, әйе. Шолай, көтігіз, қазір барып жетем. Қазір. Егітлер, мұна бейт. Шол председательден башқа сиыр сұю мәселесінде қал етіп шығардық кіші yok. Бүтін ішқа өзім шабарға келер. Аяли, қаясың іштәрім. Ярый, мен фермаға кеттім. Ярый. Сығыннан. Шахмат алғансыз екен. Ат міне бұлай бұрғаланып ерейм әлі. Мен бұрғаланмеш жағына, тұп-тұр ергенлерін яратап. Алай сәмнен королева. Тұп-тұр ерей, әм қатта королега шақта бер аламын. Шақ қына түгіл, матта бер алау королева. Сайра, не қойым барсың, ерегіз не қойым бар? Яулы қыздың адресі өзгерді бұғай. Не адресийский, Сайра, ол... Яңа. Ол кіші біздің ауылда. Әйе, шул біздің ауылда. Ол... Артық дөуам етмеске мүмкін, аңлашылды. Аңлашылса білебет. Әйе тұғылын Сайра. Апа білен ойнағыз. Мұнысы не деген сөз енді? Икігіз де мұнда қаласы кішілер көнігілер ясытырығыз деп. Шаяр оны да қайып қаласыз ба? Әйе, шаяр оның да азағы бұлағының. Мен башқа шей яшай алмайым. Бұл дүнияда менің екі шатлығым бар. Бірісі іш, екіншісі шаяру. Апағыз білән де шаярам, сіздің білән де апа. Қалдыш, қазан сөлігісі. Сүтерлік бұлға шырнамаймыздан, апасынан матур сәлесі. Өйке егіті біз шаршама дейсен, Өттәрін шағысы дейсен, онда қызлық байғасы дейсен. Ay Allah, kim bulan yakularını beyledi? Üzüm. Sütün mü? Sütme. Üzüm sütem Sayra. Qağılmağız mı? Әсәр келі үзәлі береге. Әсәр қарнығыз ашқанды. Юны балығызды. Қазір мен сізге су салу меніміш. Инженерға кішкінәгіне құрметті біз бұны. Қазір мен сүргі шығарам. Тоқтар. Сізге ақырыңын атла беруге керек. Йойса тез қартайырсыз. Яш бұл ұмнытлейсіз екен. Шаяртыға ярата, пси баласы кебек. Сейра. Барығыз, сізге не су солыңа? Нерік? Өттәрін шағысы дейсәні, анда қызла майғысы дейсәні. Мына сілге. Бигірек ашқыны батлайсың, апа. Абына көрмәдім. Апаң абына тұрған түгел. Қай вақытта абым метірғанларды абыналар да еғылалар. Қаты түшерсің деп қорқам. Башыраға шәйті бітірінді. Эх, Сайра. Ереккәйімні білмейсің бет сен, Сайра. Өзің де білмегенні. Әсқар. Жетме болса да тәңе жылы екен. Шолай да сүт енді. Ярай, сүтек қуазан сүлгісін. Оппа. Оппа.
Karın açtı da sen. Ayı. Gülcennet. Ötünem. Telefonla. Әйе, тыңлыйм. Әйе, Гөлҗәннәт үзе. Юк, булмас, Гайнан абый. Авырыбрак торам. Ярый. Сайра. Гайнан абый китаплар алып болынга колхозчылар янына чыкты. Бик әйбәт булыр. Монда юкны бушка уштырып ятканчы. Бәйрәмгә әзерләнәсем бар бит минем, Сайра. Алданрак кайтырсың. Сайра, китапларны ящикка тутырып машинага салсам, аларны болында алыштырып торырсың бит, Үз эшемдә тавык чүкләп бетергесез. Теләмим дип кенә әйт инде. Синең жизни белән бергә болынга чыгуыңны телим. Мин булмасам, анда аны аю ашармы? Жизнигә күңеллерәк булыр. Әйтерсең, мин башкаларга күңеллерәк булсын өчен генә яратылган уенчык. Әйтерсең, мин тере түгел. Мин дә кеше бит, Сайра, мин дә кеше. Жизни кеше түгелмени? Ул синең өчен җир өстенә җәннәт кырды. Аның да бәхетле буласы килмимени? Аны бәхетле итим дип үзем бәхетсез яшимме? Gel siyage. Ой, Асан, миңа бирик җәдәшләшәбез. Апа, әйдә икәү җәдәшләшик. Синең белән? Куркасың әллә? Синең хәтергә ширәк, мин Асан белән җәдәшләшергә кирәк. Токтан нәрсә минем хәтерем начаррак димәкче буласыңмы? Мин отармын дип уйлыйм. Син шуңа тәгаен ышанасың. Җәннәттәге фәрештәләрнең утырганын ишеткәнем юк. Сайра. Әйе. Нәрсәдән соң? Нәрсәдән? Әйе. Отучының бер теләген үти. Сез бәлки миннән 1000 сум акча сорарсыз, миндә андый акчалар юк. Юк, мине меңнән кызыксындырмый. Хәер, акчага бәйләнешле теләк булса, усындан артмасын ризамын. Аннык кына рәт бар. Оттырырсың, апа. Отармын. Отарга тиеш. Опа. Оп. Исемдә. Касыйм абый моторын сүтеп бетергәндер мин. Бара. Бар дисәнә. Әсәр, китапханага кадәр миндә алып барыгыз әле. Ултыклап баргарсы битсәгез генә. Сайра ачуланмаса. Ачуланудан нимә генә? Барыгыз, култыклашып. Без киттек. Утырып шагысы дисәнә. Кыр юу белгән булган, мискин. Күлмәге җиргә төшкән. Күтәреп беләр идем, үтүкләр идем. Ярамый шул. Ирләрен ташлап киткән хатыннар шит капкадан йөриләр диләр. Дөрес икән. Тукта. Минем әйберләр бит була. Шит хатыннарныкын күтәреп йөрмәм инде. Тәрәзәгездән киреп алдым. Кем рөхсәте белән? Тәрәзә рөхсәте белән. Тартуым булды, ачылды. Бир чемоданнарымны. Бермим. Бирмәсәң? Туктайды моны, карай туктайды. Җибәр, кычкыра. Кычкыр. Рәхәтләнеп кычкыр. Әгәр дә басып кычкырга уңайсыз булса, менә утырып кычкыр. Кулым. Беләгемне алыптырып бетердең инде. Аның беләге генә авырткан. Мин йөрәк авыртуга түзем бит, малай. Ни көтәдер, кайтыйм әле. Бергә кайтабыз. Мин ал якка түгел. Шул якка, я икебезгә дә җәһәннәмгә. Шәрмәле Гайса, бир әйберләремне. Шаярыр хәл калдымысың монда? Кара әле, малай. Син нишләп көн сайын болыннан мотоциклга утырып иңа кайтып кундың? Болында гына кунмады? Син әллә нәрсә уйларсың дип курыктым. Ярар. Артык газаплама мине. Синнән башка тора алмыйм. Баласыз булсам дамы? Имансыз булсаң да. Җүләр, ахмак. Йөзең агарган.
Hasret sordu. Bugün aşadın mısın? Bugün? Hey, aşadım buğay. Tege künni meni kiri burib alıp kirmegen buldu. Sen uzun bit. Muskul ettin de çıktın da gittin. Malay. Sıyır. Tip mi hazır? İrettim. Nişi gittim. Tipken sayın sırtına kusak bilen birini sıdıram. Şılt da etmey. Hey, miskinni. Ben. Tut bana. Muşu madanını da al. Bir. Öyle. İga taba. Marş. Şiyen al. Şiyen. Bizge beni. Şamala. Bu yılı kulsamda gitmezken dip kiren. Kitip ki ne kara. İki litran gadetim yok. Hılkımını bilesin. O'zgan yılda o vaqtda pisharishi ko'pdan bitgan edi. Endi bu yil sizning traktorlar tartibda. Nishlab so'zlasin bu yigitlar? Tartibda bo'li bilan meni saat sayin oqtarib turg'ash. Birgina jeri kiltitdimi, to'xtada to'xtamaydi. Keltiti bilan to'xtadi xayrlarga Eptash Xo'jayeva. Traktoristlar zorlana. Qachon chillab ishlay boshlaymiz endi deylar. Agitatordan injener mexanik kabik qotilaga oxirsa. Tegishli kishilargina kulagada qola. Kimlar qola? Masalan, traktor Jalali 2 topqir lah bo'lib ishdimi? Ishdi. Asalbanov har kuni xotinim kunida boyaqshi kemasini o'rlada o'g'ilga qo'ydi. Traktorga o'tirib bilan jiqli o'zi. Ular bilan сөйләшермен dedim bitin deyip Tashtagirov. Yaray. Aboy, idaradagi televizorni bilan olib chiqing qara. Narsa, televizor Mexanizatorlarda siradi. Yo'q. Yo'qotarsiz. Vatansiz deb g'odi narsa deb idorada kim qoraydi? Yo'q, bo'lmaydi. Nima ishlaydi? To'xtang, jamoat. Bugun bizning bayram kun ish o'rnida suylashmagan. Yari, bitti. Alaylar. Narsa. Alaylar. Hayır. So'nggi xabarni eshitdingizmi? Neni xabarsan o'rtaga? Uylandim. To'xtala, kimga uylending? Kimga? Hayır. O'z xotinima. O'tiralik. Demak, qaysi o'rtaq bayram? Bizning 10 yillik, sizning 2-chi to'y. Arshad! Bu ishing hisobi 5lik qo'yam. Klassingdan da kuchdan. Arshad! Qarshi keladi. Yosh kelin. Nima ko'rding u qarshi? Muhabbat klassdan kuchida da yerda ekan. Silersin endi. Qadrli do'stlar, yurtdoshlar, biz yozg'ishgan minutlar kelib yetdi. Oqshomliqlar ustidagi yoqmani sayra. Yalt ettirdik yoqmani. Ayda güzel qonaqlar. Ayda güzel. Rahimetiz ayda qonaqlar. Ayda stadiyasida o'tirishinglar. Ayda o'zimizda. Meni oqshom buluşmazsizmi? Bizim buluşamak var. Mana so'yadi. Shusi bulg'ash hozirligi darlarga tugul g'ayb etmasligingiz kishilarni topasiz. Ayda Beşarda bulg'ash yo'ldan ketdi, yoqlasin deb. Birindi. Birinchi kim yordamga tashlanirdi, kuyovga qishqirgan ekan. Yari bundan so'ng shunlab qishqirtiribizmi? Yegiz bolalar, Sen turdanmisan. To'g'risidan to'y yo'q deb qo'ydanda yari. Ayda. Ha, ondan osh suvartdan giriy olmaysiz bular. Ansına o'zim yuraman, aytgan yerga o'tirdim. Yari. Ayda güzel. Sen o'sha bo'lgan. Tag'in narsalar aytirsin. Bugun Saxalindan xat oldim. Qolganini ertaga aytdim, qizim ayda o'tiramiz. Ayda güzel. Ayda güzel. Shala olib chiqmaymi? Yo'q, tag'in. Endi shaldi. Mana bu yo'lda turgan bir o'zimizda mana ayda. Siz bayramingiz bilan Guljanat. Rahmat. Bayramingiz bilan. Rahmat Habib tug'an. Ayda o'tir. Ayda urmas. Ayda. Mana shunday. Ayda. Rahim. Ayda. Meni malfiya qo'yasan hali. Edi, yo qo'shoqlar olgan edim. Sening qizing bo'lam deb. Voydimi? Ya, tegiz skvajinaga sneft berdimmi sizlar?
Безнең төбәкләрдә нефть юк икән, дуслар. Шул кадәр эзләп тә тапмагач, бәхетсезлек. Башлыйбызмы? Башлыйк. Кабыз җәннәтемнең утларын пигамбәр. Симәкәй, карап тор. Гел син уйлаmışsın. Батырма. Әйтәм бит, гел син уйлаmışladım. Рәхмәт, Гайса. Балалар, доклатын кем ясыйсыңмы? Хәбәр. Юк. Мөслимә икән. Мөслимә, әйт. Только узак сөйләмә, ярыймы? Ярар. Без бүген Лутфулла белән Гөлҗәннәт апаның бергә булуларына 10 ел тулуны билгеләп үтәбез. Корыштай сәламәтлек, озын гомер, тигез мәхәббәт телик үзләренә. Ура! Әйдәгез. Ура! Хәзер сүзне иптәш Җизнигә бирәм. Балалар булай инде. Без Гөлҗәннәт апагыз белән 10 ел гомер кичердек. Менә шул 10 ел гомер бер ишегеннән кирип, икенчесеннән чыккан шикелле булды. Менә киләчәктә инде тагы да матуррак, тагы да татурак, тагы да күңеллерәк яшәргә язсын. Шулай булсын. Фәрештәм, менә сиңа кечкенә генә бүләгем бар иде. Шуны кабул итеп ал әле. Менә фәрештәм. Менә. Сәгать, минем сәгатем бар бит инде Лутфулла. Монысы фәрештәм син теләгән. Айын, елын, көнен күрсәтә торганы. Кая, кулыңа бәйлеме әле? Инде, саманнар. Хәзер бәйләсен. Саманнар. Рәхмәт. Менә безнең шикелле айрым яшәргә насыйп итмәсен. Кыен икән. Кыенмы? Җитәр инде, Гайса. Син миңа җитте, башкаларга да җитсен дим. Әше. Төгеллә инде балалар. Ай, ярый инде Гайса. Карамагыз инде. Сездән катылып булмас. Менә булды. Менә хәзер әйдәк. Яшьләргә әше. Безгәме? Эй, каршылык тор әле. Әкиләле. Менә баллы. Күтәрдек. Миннән пластинкалар Лутфулла абыйга. Үзе ярата торган Рәйхан. Җырла. Юк, балалар, мин бит кишетләгәндә генә җырларга яратам. Без тыңламыйбыз. Иптәшләр, колакларыгызны кесәгезгә тыгып куегыз. Ярый. Сездән кутылып булмас. Akıllı sitsaya kulemağımdan tabalmadım işlerin Ömereme bu yılların arayhan Anadalım asam nişlerin Oy, rahmet tutullar, rahmet. Монсын син җырлап аласың инде Гөлҗәннәт апа. Сарман. Әйдәле, Гөлҗәннәт. Сездән җырлаган юк югында. Ярый, шулай да тырышып карыйк әле. Сандугачларга ая кайда аласый. Сарманы буйларына дай тирәтәләй. Сарманы буйларына дай тирәтәләй. Сиңа булган Ходаем Үреләп шәшәр атайырәгәм Сиңа булган яшьлек мәхәббәтем Үреләп шәшәр Кияүгә бүләгеңне бир инде. Нинди бүләк? Соң теге чиккән күлмәгеңне. Әни, бетмәде бит ул, әни.
Қаршы. Қараны, сен нәрсе кәжесіман гіл кәбістеге үрләсің? Ашыйсым килә үлә. Менә бит ризык оша. Анысын күрәсендә килмеш ул. Эй, кыланган буласың инде. Тагы нишисең килә? Аз гына тоз сибгайса. Кара тузга кәбістеге туз диде. Тагы нишисең килә? Бисем килә гайса, бисем килә. Әминен шәрсім келем. Стаканларны алабыз әле. Бүген гүл жәннәтнең жәннәте гүрләп торырга тиеш. Рес. Күтәрдек. Хәзер вальс бейбіз, вальс. Булмаса бездә бер яшьлек искә төшер. Әсәр, минем сезнең белән бисем килә. Әсәр, беренче вальсны миңа бәйләп әйткән идегез. Гафу итегез. Әйдә, булмаса без дә икәүләрне алыйк әле. Ходаем. Ой, башым әйләнә. Ишемлек килешмәде. Рәхим итегез. Конфетны рәхим итегез. Юк, монысын түгел. Менә монысын алыгыз. Каралы. Нәрсәдән иде? Ул минем бер теләгемне үтәргә тиеш. Оттыргач үтәргә туры килә инде. Кара. Бүкәйләп йөрсен. Машина сыра. Таптың инде Гөлҗәннәт бәйрәмеңдә кешердеңме торырга? Булай гына Рафига. Юк, иптәш Таһиров. Беләсезме нәрсә? Сез миңа чемоданыңыздагы кыйгач яулыкны бирегез. Башка нәрсә сорап? Юк, мин башка нәрсә теләмим, мин кыйгач яулык телим. Аның кемгә алынганын беләсең бит? Беләм, яраткан кызына дип алынган. Кешегә алынганы сорау яхшы түгел бит инде. Агитаторларга мохтаҗлыгым юк. Я иптәш Таһиров, җигет сүзе бер булыр дип тартынып тормагыз. Бу җәзаны башка җәза белән алмаштырсаң иде Гөлҗәннәт. Ярый, иске дустым, яңа чигән үтен өчен искә алам. Алайса, сезгә бүген башкалар белән биргә рөхсәт юк. Бүтән бийләрдә минем белән генә килештекме? Сабыр итегез. Бәйрәмеңнең ямен җибәргә маташасың иде. Бәйрәмнең үзем өчендә күңелле булуын телим мин әни. Рәхим итегез. Юк. Юк, бию минеке. Сез кыйгач яулык теләгегез, үтенәм алыгыз. Ай, җигет икәнсез. Булай булгач миңа үпкәләмәссез дип уйлыйм. Апа, кагылма инде. Мин кагылмый. Үз яулыгымны ал. Теләсәм мин аны башыма ябам, менә шулай итеп. Теләсәм мин аны менә җилкәмә куям, менә булай итеп. Теләсәм яндырам. Бу сүзләремә иптәш Таһиров ышанмый инде. Теләгәнегезчә эшләгез. Шырпы бирегез әле. Менә шырпыны Шырпыны менә булай итеп алабыз. Менә булай итеп сызабыз. Кабында ул аны ялкынга менә булай итеп китерәбез. Йөзләре үзгәрде. Төсләре китте. Бу бала. Бер әйтер белән мин сиңа. Алыбыз, яулыгыбызны. Ярый. Миңа китәргә рөхсәт итегез. Хәбир, туган, тукта инде. Бәлеш чыксын. Рәхмәт. Болай да кабар җирем калмады. Җәннәтем. Кызымны күрәсем килде. Ышанмады бугай. Шамады шул. Теләкләрем кабул булмаган. Теләкләр. Нинди теләкләр? Армиядә вакытта тормышка чыгуын ишеткәч, бәхетле булуын теләгән идем. Дуга укыгандай теләгән идем.
Әнә еллар йортыңда очраштырды. Син түзегән җәннәтне күрдем, әмма бәхетеңне күрмәдем. Борчылырмын. Кем өчен? Җәннәттә яшим. Җәннәттә яшәргә мөмкин, Хәбир. Хушыз. Хәбир. Әнәм. Әгәр дә мин сиңа бер сорау бирсәм, син гаеп калмассың, ә? Сразу Лутфулла, гаеп калмам. Син Гөлҗәннәтнең миңа чыгуына үпкәләмисеңме, ә? Ул ирекле бит Лутфулла, янсына үпкәләмим. Нәрсәгә үпкәлисең соң? Гөлҗәннәтне бәхетсез иткәнсез. Ничек? Мин аңа һәр вакытта да яхшылык кына теләгән идем. Яхшылык дигәнегез яманлык булып чыккан, Лутфулла. Сез аны кояштан айыргансыз. Кулына аллы-гөлле яулыклар, буяулы лаклы урындыклар тоттыргансыз да, көмеш түбәле алтын читлеккә япкансыз. Бигрәк тә шунса яныш, ул үзенең бикләнеп яшәвенә ышанмый. Зур шатлыклар белән яши торган олы дөнья барлыгына ышанмый. Сез аны күзле килеш сукырга әйләндергәнсез. Менә шуңа үпкәлим, Лутфулла. Ярый, хушыз. Хуш, Хәбир. Хуш. Хәбир, тукта, син кая? Мондый караңгы төндә бала белән юлга чыгарамысың? Юк, бездә кунас. Юк, рәхмәт, Мәхтәм апа, китәргә кирәк. Барыбызга да хәерле төннәр. Хушыз. Хушыз. Ярый. Байрам бетте бугай. Безгә китәргә дә рөхсәт итегез. Тукта инде, агайса. Игәшебез бар. Нинди эштә инде? Пси баласына ашарга бирәсебез бар иде. Күрдеңме? Эшләр күп әле. Әйдә, каршы, киттек. Яңгыр килә. Әйдә, тизрәк. Тыныч йоклар. Күкри. Монда җәннәт тынлыгы. Әсәр, сез минем белән бүген бик салкын сөйләшәсез. Күчәм сездән. Күчәсез. Әйе. Кемгә күчәсез? Мәрьям апаларга, Мирсалих янына. Бездә бүлмәгез уңайсызмы? Ял итәргә бакчабыз, беседкабыз юкмы? Барысы да бар. Моның миңа бик авыр икәнен аңлыйсызмы сез? Менә шуны аңлаганга күрә күчәм дә инде. Мин җибәрмим. Ишетәсезме? Мин җибәрмим. Сез менә белән үзегезнең дәрәҗәгезне төшерәсез. Дәрәҗә? Нинди дәрәҗә? Миңа дәрәҗә кирәкми. Белмим миңа. Миңа менә бәлки сез кирәктер. Тыңламыйм, сөйләмәгез. Сөйләмим. Кычкырам. Дөньясы да, әнә Лутфулласы да ишетсен. Мин аны яратмыйм. Яратырга да тырышып карадым. 10 ел намаз белән яшәдем. Башкаларны күрмәс өчен күзләремне йомып яшәдем. Гафу ит, Лутфулла. Гафу ит. Мин сине ярата алмыйм, булдыра алмыйм. Артык тырышырлык көчем калмады. Әйе. Башка юл юк, аны да үземне дә артык газапларга теләмим. Мин башка дөньяда, башка һава белән яшәргә телим. Кайдыр җилпенеп, талпынып очасым килә. Ярдәм итегез миңа, ярдәм итегез. Ярдәмне сеңлегездән, туганнарыгыздан Лутфулла белән үзләгез. Гомумән мине онытыгыз. Сайра. Сиңа дигән яулык иде бу.
Кайчандыр миңа да Ислемай белән кул яулык бүләк иттеләр. Бүләкләр. Ләкин хәзер аларның берсен дә күрәсем килми. Уйнап тойдырган уенчыклар. Шулар белән маугып күпме гомеремне яндырганмын. Бүген үк ташлап китәр идем. Бүләк бирүчесе кызганыч. Бүләкне бүләк булганы өчен генә алырга кирәкми. Бүләкне кешесен яратканың өчен алырга кирәк. Кешесен. Мин бүләкләрен генә яраттым. Ялгыштым. Тыңлыйсыңмы мине, Сайра? Тыңлыйм, апа. Тыңласаң, рәхмәт. Башка сүзем юк кебек. Әйе. Председатель кайткан. Әйе. Хәзер. Мине чакыра. Мин дә клубны күреп кайтыйм. Бүген безнең белән утыр, Сайра. Монда күңелсез. Булат килә. Мин яшеннән курыкмыйм. Мине дә көтегез, Әсфәр. Апагызны тыңлагыз, Сайра. Сайра, чыкма, Сайра. Чыгам. Тагын ниләр уйладың? Галина Петровна янына күчәм. Ой, иртәгә күчәсең. Бүген күчәм. Үпкәләп китмә, Сайра. Үпкәләсәк тә, ачуланышсак та без туганнар. Хәерле төн, җизни. Тынычлык апа. Кырып йөр. Иртәгә үпкәләрмен. Җәннәтең иркенәя китте. Курыкма, гел җәннәтнең җәннәте буш калмас. Киткән урынына иртәгә үк кеше табылыр. Икәү генә калдыгызмы? Рәхәтләнеп сөйләшәбез. Эшик әле. Эшик, Лотфулла, эшик. Узынма, гөл җәннәт. Тима Махтум апа, теләгәнчә эшсен. Бүген бәйрәм көн. Ну, кияү, бер әйтермен әле мин сиңа. Шул әйтәсе сүзеңне әйтсәң, күңеллерәк булыр иде бәлки әни. Нишлисең син? Тәмәке тынычландыра диләр. Кияү, әллә инде маңгай күзләрендә күрми башладымы? Кундыра авызына. Шуннан да, Лотфулла, миңа әйләнеп барып, шәрлек итеп чабып җибәр әле. Ширтмәдем дә. Тыныч тарт. Әллә чәчең белән муйныңнан буып ташыймы? Бу әләне бу. Сабый чактагыдай дөньяны онытып, үземне онытып, озак йоклыйсым килә. Булуың җиткән икән. Ну, бала. Бер әйтермен әле үзеңә дигән. Димим. Әйтәм. Сахалинга больницаңа яңадан эшкә алуларын сорап язганым. Җавап алдым. Китәм улым янына. Рәнҗеп китәсең бит әни. Рәнҗеп китмим. Борчылып китәм. Яшәмисең, йоклыйсың. Уянырсың, әрәмгә узган менә бу минутларыңны кире кайтарырга бик теләрсең дә, булмас шул. Уянуыңны телим. Күзеңне ач та дөньяга кара. Тормыш дулкынланып ага. Ярда калма. Сикер шул дулкыннарга. Курыкма. Теләге булган йөзәргә өйрәнә, йөзә белгән батмый. Ә син тәмле төшләр белән саташа йоклыйсың. Йоклаган саен төпкә китәсең. Теләмим. Мәгънәсезгә һәлак булуыңны теләмим. Менә шуңа күрә китәм дә. Кешеләр китәләр дә китәләр. Син генә калдың утырып. Мин дә китәм, Гөлҗәннәт. Китәсең. Кая китәсең? Яраткан кешем янына. Әнием янына китәм. Сау бул. Юлга бәлки берәр сүз әйтерсең. Хәерле юл сиңа, Лотфулла.
башкачараак сөйлөшүлөр. Юк, булмый. Сиңа карата жаным каткан, йөрәгем боз минем. Күкрәгемне баскан таш, муеныма салынган элмәк син. Ни өчен? Без бит монда икәү генә ачыктан-ачык сөйләшик. Юк, Лотфулла, без икәү түгел. Син дә ялгыз, мин дә ялгыз. Ялгызлар без, Лотфулла. Ялгызлар. Сез Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Юнус Аминовның Гөлҗәннәтнең җәннәте дигән әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Гөлҗәннәт Асия Галиева, Лотфулла аның ире Шаукат Биктимер, Сайра Люция Фарсина, Мәхдүмә Гөлҗәннәтнең әнисе Галима Ибраһимова, Хабир Ирек Бахман, Гайса Дилүс Ильясов, Мөслимә Флора Хамитова, Әсәр Ринат Таҗетдин. Спектакль магнитофон тасмасына 1969 елны язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.